Hürmetli cemaat, ишек түбінде тұрушы қонақтарыбыз, залға рахым етіңіз. Залға рахым етіңіз. Отырышабыз. Хайырлы күн, hürmetli әдәбият сөючілер, хайырлы күн, hürmetli Ринат абый. Biz bugün әлігі мәхәббәт залға Ринат Мөхәммәдиевнің шираттағы һәм затлы «Қырғы отауға сәйхәт» деген китабының тәқдим итәргә жиылдық. Білгенімізше, Қазан утлары журналы аның китапханасы сериясында инде байтақтан китаплар шығып келе. Һәм ниһаят біздің қолда 13-ші китап. Ол китап Ғаббатуға исемдәге Татарстан дәүләт премиясы лауреаты, Түркиянең дәүләт премиясы лауреаты һәм башка бик күп бүләкләр иясе, танылган прозаик, тәнкыйтьче, җәмәгать эшлеклесе, безнең якын дустыбыз Ринат абый Мөхәммәдиевнеке. Билгеле, әлеге вакыйга ул киң җәмәгатьчелектә зур кызыксыну уятты. Шуңа да менә бу залга тутырып, китап яратучылар, Ринат абый Мөхәммәдиевнең иҗатын белүчеләр, өйрәнүчеләр һәм аны бәяләүчеләр җыелган. Шуңа да сезнең барыгызга да тирән рәхмәтебезне белдерәбез һәм бүгенге кичәне башлап җибәрәбез. Кадерле дуслар, чынлап та Казан утлары китапханәсенең сериясе ул Татмедиа агентлыгының зур ярдәме белән барлыкка килде. Һәм менә без бүген алдагы чираттагы китабыбызны тәкъдим иткәндә аның авторы Ринат Мөхәммәдиев турында да берничә сүз әйтеп китү урынлы булыр. Инде төрле матбугат чараларында әлеге чара һәм аның китапның авторы турында билгеле бер мәгълүмат тәкъдим ителгән иде. Белгәнебезчә, Ринат Мөхәммәдиев ул зур бүләкләр лауреаты булу белән бергә нәкъ менә татар прозасында аның 70-80 елларында үзгә бер из салган һәм үзенең тулы бер юнәлешен булдырган әдипләрнең берсе. Барыбыз да аның Тукай бүләгенә лаек булган Сират күпере әсәрен яхшы хәтерлибез. Ә инде киң укучыларга үзен таныткан беренче умр заясы, яисә аның истәлек өчен Гыйлемханга, Ак кыялар турында хыял кебек повестлары киң мәгънәсендә ул китап укучыларның өстәл китабына, аларның даими мөрәҗәгать иткән әсәренә әйләнде. Без бүген тәкъдим ителә торган китап, әйткәнемчә, Татмедианың зур ярдәме белән Казан утлары китапханәсе сериясендә чыкты. Шуңа күрә дә мин рәхәтләнеп беренче сүзне әлеге Татмедиа агентлыгының генераль директоры Шамил Мөхәммәд улы Садыйковка бирәм. Игътибарсагыз, соңгы вакытта Шамил әфәнденең чыгышы, аның монда катнашуы ул Татмедианың татар әдәбиятына, татар мәдәниятына булган игътибарын һәм аның кирәклеген, мөһимлеген тирән аңлауның бер чагылышы булып тора. Ә инде Шамил Мөхәммәд улының үзенең дә китап яратуы ул чын мәгънәсендә нур өстенә нур булып тора. Шамил Мөхәммәд улы, рәхим итегез. Хәерле көн, милләттәшләр. Чыннан да бик хәерле көн. Менә бу китапның 13-нче китапның чыгуы татар китап укымый, татарның укырлык әсәрләре юк, татарның укырлык язучылары, язучылары юк дигән кара авызларга бик яхшы җавап. Күз алдына китерегез, шушы вакыт эчендә генә ай сайын бершәр китап чыгарып барабыз без. Бу 13-нче китап 30 мең тираж белән чыкты бу серия. Күз алдына китерегез, 30 мең тираж. Һәм шуның 80% инде сатылып беткән. 80% китап, 30 меңнең 80% сатылып беткән. Бу теге кайнар пирожки кебек шагына. Кайбер сериялары аның зур дефицитка әйләнде. Сез аларны таба алмыйсыз сатуда инде, югалар. Бу әлбәттә татар милләтенең чын милләт булуын, укучы халыгы булуын, яза белгән язучы кешеләре булуын тасвирлаучы проект. Һәм иң мөһиме,
Нәрседе мұның популярлығы? Нәрсеге бұл шулай отып шықты бұл проект? Біріншіден формат. Әлбәттә жеңіл, қолда тұтырға оңайлы, кісіге тығып қана үйрейсің, қолданылышқа оңайлы формат. Бұл дүниядағы ең популяр кісі форматы тегі покетбук дейлер. Екіншісі, бұл Рүстем тарафынан, аның редакциясы тарафынан тегі сойлап ала білу таланты. Бик көп зур шәхесләр, зур премия иеләре шират торалар бұл серияға ләгергә, ләкин ләгә алмыйлар. Аларның әсәрләре қызық түгел, укырлык түгел, укырга авыр. Ә монда төп ният нәрсәдә? Халыкчан булырга тиеш, су кебек эчелергә тиеш, кешегә кызыклы булырга тиеш. Шул вакытта халыкны алдалап булмый. Кыйнап укытып булмый кешене китапны. Кыйнап сатып алдыртып булмый. Кеше үзе кызыксынмаса, ул аңа кызык булмаса, ул сатып алмый. Менә шушы сериянең бик мөһимлеге. Һәм менә шушы шәхесләр арасында Рият абыйның да булуы, әлбәттә безнең өчен дәрәҗә. Шулай бит. Соңгы 10 ел бәлки бераз biz күрми дә торганбыздыр, сагынганбыздыр да инде Рият абыйны, шулай бит, Мәскәүгә киткәч. Ләкин аңа ихтияҗ бик зур. Менә шушы китапны ул чыгару безнең өчен дә дәрәҗә, шулай бит, Рөстәм. Әлбәттә казанлыклар өчен дәрәҗә. Безнең хыял, Алла берсә, Рөстәмдә, Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, 100-гә кадәр җиткәргә. Күз алдына китерегез. Әгәр дә шушы форматта Аллаһ Тәгалә насыйп итеп 100 китап чыгара алсак, бездән дә бай халык булмый. Күз алдына китерегез. Ул бит целый серияга әйләнәчәк. Менә әлегә 13, ләкин без эшне дәвам итәбез. Безнең өмет күп. Әле даже Эркәл әфәндедәгән безгә әйткән инде, как-нибудь җитәкчелек эшеннән киткәч, кеше куйдырам бер әсәрдә язылманы Алла берсә дип хыяллана. Мондый кешеләребез булганда, әле безнең Алла берсә өметләр зурдан. Киләсе әсәр нинди китап нинди булыр, ул зур сюрприз. Көтеп торыгыз. Ә сезгә Рият абый бик зур рәхмәт. Шундый мөмкинлек безгә тудырган өчен. Рәхмәт. Яхшы, бик зур рәхмәт үзегезгә, Шамил әфәнде. Чынлап та Татмедиа белән һәм Казан авыллары журналы, һәм гомумән Татарстан Язучылар берлеге Аллага шөкер куллага тотышып эшлибез. Бу инде димәк эшнең киләчәге безнең уңышлы булуына бер нигез җирлек булып тора. Әлеге Татмедиа агентлыгы Казан авыллары журналы әйткәнемчә ул Татарстан Язучылар берлеге белән аерылгысыз бер бәйләмдә хезмәт итәләр. Шуңа күрә әлеге китапның чыгуы ул татар язучысы өчен дөньяга танылу, киң җәмәгатьчелеккә танылуның бер чагылышы. Кызганыч ки, соңгы елларда барыбызның күз алдында китап чыгару мәсьәләсе шактый кыенлашты. Чөнки кагаз бәяләре, нәшрият бәяләре һәм башкалар алар зур кыенлык тудыра. Шуның өстенә хөкүмәт без булдырган Татарстан китап нәшриятында да зур чират икәнлеген беләбез. Менә бу яктан караганда татар язучысына үзенең китабын чыгаруның тагын бер юлы табылу, ул һичшиксез бер шатлык булып тора. Һәм мин алдагы сүземне нәкъ менә татар әдипләренең бүгенге җитәкчесе буларак, Татарстан Язучылар берлеге рәисе, танылган язучыбыз, шагыйрыбыз, Татарстан Дәүләт Советы депутаты Рыкаил Зәйдуллага бирәм. Рәхмәт Рыкаил. Хәерле көн, каләмдәшләр, иптәшләр, әдәбиятны сөючеләр. Шамил инде ул төртмәле телле кеше. Бу бик кирәкле сыйфат каләм әһеле өчен. Шуннан да бик күп кеше бу сериядә әсәрен чыгарга тели. Ләкин Шамил әйтмешли, аларның үз таләпләре, мин әлбәттә аның бөтен сүзе белән килешеп бетермим. Ул инде теге бик югары сыйфатлы әсәрләр чыга ди. Монда иң беренче шарт минемчә халык кабул итү, халыкның укуы һәм аның өчен әлбәттә гадирәк язарга кирәк. Мәсәлән, Ризаетдин Фәхретдинне бу сериядә чыгарып булмыйдыр дип уйлыйм мин. Һәм хәтта Гаяз Исхакыйны да, Гаяз Исхакыйның Зиндан дигән китабы чыккан иде. Әлбәттә, ул вакытта бик зур тираж белән, бик озак ятты инде, бер 15 ел китап кибетендә. Аның бәясен дә чиреп бетергәннәр иде, ләкин халык укымаса укымый. Димәк, безнең Исхакый кимәлендәге укучыларыбыз да хәзер бик аз яки бөтенләй юк дип дигән нәтиҗә ясарга кирәктер.
Мен енді bu seride eserler çıkmagan yazışlarını yuatu sözü olarak bu sözlerini ettim. Elbette halkka anlayışlı, mauktırgıç eser iken, onu elbette bizning bunun red kollegisi, şulay Şamil Efendi de iki kullap kabul edecek hem dünyaya çıkaracak. Bugün biz yıldık Rinat Muhammediyev'nin Kırgıya Toga Seyahat degan kitabın takdir iterge deyip etsek de deriz, takdim iterge desek de deriz. Bu şundan da bir kızık eserler, Kırgıya Toga Seyahat beyanın men özüm bir yaxşı hatırlayayım. Ondan soň anda bir neçe hikaye, iş hikaye. Bu elbette bizden okuş için şundan da yangalıktır diye olayım. Bunda elbette tege edebi eser yağından, estetik lezzet bir yağından gına tügül. Bunda geografinin kengeyi. Şundan da Rinat abay bedende anın bulmagan jeri yok. Yartı dünyanı aykap çıkan kişi. Bunda Atau da var, Kuba da var, bunda Tayland da var. Geografisini aytamalıyım, fizik geografini. Ol tege aytalar indi dersin aytkanda yazıcı mesela Jules Verne'ni misalga getireler. Parij'dagi kvartirasında yatıp gına bütün planetanın türlü bışmaklarında seyahatler turunda, dingizler turunda yazgan deyip. Lakin elbette Jules Verne de seyahatlerde bulgan kişi. Suluk Stevenson'un alayık münatege piratlar, neler turunda Kırgıya Toga Seyahat diye şişime işte. Anın nerse deyip otuları? Robert Stevenson'un. Hazineler atağı Kara Uklar degen tane romanı var idi. Başaymayı Ibrahimova tercümesinde Tatar tilinde okuyuş degende biz ana. Şul hazineler atağı indi. Ol şulay Amerika'da da bulgan seyahatler yasagan. Çünkü bari bir kişi yüzü көргенini ol bileberek jintikleberek tasvirleyindi. Bu janrını belki non-fiction deyip de atap buladır men yaratkan sözünde oldu. Men birden bir İngiliz sözüm bilen. Şundan da mene okuy başlıysan ol dokumental eser gibi okula. Anda ol şulay özün Rinat özün şulay ol bara. Anda Sorokin da kire biz bilgen, Valentin Sorokin degen Rus şagiri hem başka personajlarını ol şulay öz isimler bilen ala. Lakin bunu dokumental eser deyip kabul etmek gerek mi elbette? Bu mene şu iki aradagi janr. Non-fiction biten uylap çıkarılmagan. Gımar Beşirovka sora bergenler bit Arşada. Siz Gımar abay resini yazasınız mı? Hele kütten çıkarıp yazasınız mı? Deyip sıragaş ikisi de bulayındı deyip etti deyip. Şunun gibi bunda elbette anın nigizin bulgan haller kasilite. Lakin indi yazıcı ol yazganda elbette tege nişek bulgan şula yazmay, anın fantazisi kuşula, gomeleştiriler kuşula, obrazlı telek kuşula, hem elbette okuşu tağında mağu bu kısın desen, elbette bu yazıcı hıyalığına tuşav salmaska gerek. Şulay da nidir bir his kala bizden Rinat abay bulgan vakıgalarını onu hatta uylap tağıp da olmaydı. Mesela ol bit üzek televizyonda habersiz yuvalganlar isimli gene çıkan kişi Tayfun bulup kaçıyla buldalım. Tayland'da Tayfun bulup dingiz bir şigine deyken bu hikayesinde var bir tane kasım hikaye o? Geri bitken kız dayı. Kızı arkasında isen kala olan da bu hikayedeyim. Hem bütün yine yup aktarıp kitedi zor dulkunlar indi. Şuna göre bunda eğer yüzün bulmasan onu elbette uylap çıkarıp yazıp bula televizyondan karagan seriallar karap da yazgan piyasalar yazan kişiler var bizde. Lakin indi yüze şul halde kalan kişi elbette ana bütün işgaliyetlerine kadar tasvirli ala. Şuna göre tege isimlikte çıktı, bir köp kişi kaygırdı indi, kaybırlar şatlandı da zilfet ketken, mene kara indi, Rinat abi bit, malay yıpka çıkan habersiz yoğalgan diye
Ренат юкка чыкмас, ул суда да батмый, утта да янмый торган киши дейт. Һәм шулай булып чыкты да. Менә бит нинди вакыйга тарган икән ул. Шуңа күрә бу әсәрләр ул кыргый атауга сәйгә үзе бит мавыктыргыч бер повесть, бит аның шулай дөрестлек ята төбендә. Ул чыннан да күрешкән менә бу татар ни белән гомер әллә кая дөнья читендәге утырауда, атуда. Һәм битен аның күп әсәрләре шулай. Шуңа күрә ул ышандыра, укучы нәрсә генә булса да әсәргә ышанырга тиеш. Авторына ышанырга тиеш, аның сүзләренә, аның фикерләренә ышанырга тиеш. Миңа Шамил тирттереп алды, исеме килеп җитә. Бер мәктәп директоры килеп керде, нидән Кукмарадан. Шуннан Илсия Александрова да керде инде бу. Юк, мин шуңа күрә мин адымнарына карап үскән кеше бит инде. Балачактан. Мин Ркайла абыйны күптән беләм, әле ул чагында язучы иде дип куйды мәктәп директоры. Шуңа күрә иншалла bu seriye de yazıp karşı geleyim kineştire bitin annesi yeşil tırasın. Küp kişi yeşil de kineştirin, min yeşilmeyim. Kıtlayım Renat abi, kıtlayım edebiyat seyircilerine. Çünkü şunday okuluşlu eserler gerek, halkını celip eden eserler gerek. Elbette ki gelecekke emet itip de yazıp ola. Bugün anlamıyorlar, irtega anlayışatlar degen bizden bir yuvanış var bitinde. Lakin tarih kursete bugün anlamağını gelecekte de anlamıyorlar. Rahmet. Yaxşı, bek zor rahmet, Rıkayel Efendi. Şınlap da, mine indi әлеге çıkışta bu kitapka toplangan povest, hikayeler turunda da aların kaybil uzunçalıkları turunda söz etildi. Men ulim әлі kitap okuşular indi anın bilen tanışkandan soň üç fikirleri bilen әлі ortaklaşırlar, Allah bilsa. Biz indi maňa kadar da Renat abi Muhammediyev'nin ijad stili, özüne has yazı stili turunda buluğun, anın eserlerindeki ihlaslık, gajayip motor til, tatar tilinin bütün nişkeliklerini bilip yazığı ahanglik buluğun, hem dağın birisi hiçliksiz, ol öz vakitinde ok, anın her bir yazgan eseri yoňalyk bolarak kabul etildi, itibar etsegis. Öz vakitindagi barbizga da tanış bulgan Kinari Şitlik kışı itibar etsegis. 80-nji ýyllar ortasında yazılgan eser ol Näqne tatar edebiyatında menimçe birinci eser idi. Partiya nomenklaturası onun içki dünyasın bilip görüp dibekimmi tasvirlap bergen eserler arasında. Mine ul vakitte şu terede gerimese şu kişiler arasında ul eserinde yazılmağım var idi. Demek hiç şeksiz şolay sanayım. Hem bu kitapta ne ettim bit üzerine de yanağınar kayıl. Anın seyahatte köp buluğu, dünyanı kuruğu, ol üzerinden üze ana yazdığı için rızık, jirlik nigiz bire. Kadirli dostlar, indi avtor hamanın әлеге eseri turunda söz ettiği için aldağı sözünü min Vahid İmamov'a biresim kile. Çünkü birden prozaik, ikinciden alarının kalemdeş bularak fikirleri ortak bulu, fikirdeş bulu, bugünkü dünyada ol big zor eybir ekenligini bilemiz. Hem birbirine yardımlaşıp indi uzak yıllar işlegenlerin bilem. Şuna göre Vahid dostumuzun da Renat abi kitabı üze turunda aytır sözü var dep oylayım. Rahmet. Renat abi biz üniversitede okuyan çaktık, bizden gruppanın yetekçisi buldu, kuratörü buldu. Tanışlık 40 yıldan artıkka sözüla. Hem elbette o yazgan evrelerinin barısında okup barıga tırıştık. Okumay kalgan evre bulmadı. Ayrıca özümden şakkattırganı, innak uşuna olganı, elbette nasirat köpürü romanı. Hazırda dolusunca göz aldığına kitirip bitire almayayım. Ol Sultan Galiyev'nin halin, ruhi haletini tasvirlav için hatta ol oturgan türmege, ol oturgan, ol tutulgan kameraga kirip oturup karagan beklenip. Sultan Galiyev bolup karagan. Bugünkü günde başka yazışını bilmeyeyim. Mene şulay ettirip, eli birden KGB eşiklerin, türme eşiklerin
oşabilir gerek, ödüp girebilir gerek bir telanda. Tiyişli kişiler bile söyleşim. Hem baribir tege özünün yüreğini, özünün көңілini saklap şol kamerada oturarga gerek. Sultan Galiyev turunda, Mirsayit turunda oylanırga gerek. Şunu yazıp çıkkanı için saklanam. Hem onu şunlarında büyük şahıs etip tasvirlagan için saklanam. Ni kızganış, biz özümüz yollar yürü. Koman, ana indi ola seri çıkkanına indi 30 yıldan arttı. Kızganış, ol bizden Tatarlar koluna eli koman barıp jetelmi. Şoluk, mesela Kırmızıkalı rayonunda biz былтыр da bulduk, bıyıl da bulduk. Ol tuğan жерге bir stella koyudan başka artık şey almaganlar. Bir urama isim koyganlar, bir stella bastırıp koyganlar. Hem Başkırstan için vesselam. Onu zorlağı yok. Hem özümüzde de onu zorlağı yok. Gümümen yürekke inlik degen bir bu günde bizden körnekli kişilerini zorlamau. Bir de arttırmış hekim etmiş eğitim. Mene eli Şimbe gününe eğlenip kayttık 5 gün seyahatte bulup Salavat'ın Doğan Tübek'ine barıp onun heykellerin Doğan Tübek'e kurup koygan tirmelerini, stellalarını görüp şokkatasın. Onun derecesine erişken brigadirler Pogoşev askerinde, Tatarlarda şev bugün Kazan'dağı bir gene tıkırıkta, inşiregen tıkırıkka da şu isimli janiler Homan komünistler ismi bilen tolu, Şiit ilk kişiler bilen tolu, Tatar milletine üstünde fayda getirmeyen vaktiyak bilen tolu Kazan oramları. Hem başkaları da. Hatta bizim oğullarga da Zoya Kosmodemyanskaya ki bütün isim koyarlar, lakin öz Tatarının ismini koymuyorlar. Mene Rinat abiga 30 yıldan sonra rahmet edem, ona şulay Tatar milletperveren. Bütün Müslümanlarını birleştirip Turan devletin tüzdürüge umtulgan. Bütün Müslümanlar için ayrım Komünistler Partisi tüzdürüge umtulgan kişinin mene şulay zorlağını için rahmet. Bugünkü kitap benim oylağımca mene Rinat abiga tağın bir okuşlar için tağın bir aşkış мәгіз. Rinat abi'nin tağın bir eserin biremiz. Şuşundan basқыш yasap tağın zorrak eserlerine, ciddi eserlerine ne kuşağız degen bir şakırı olur deyip. Şuna Rüstem'e de rahmet, kuzanotlarına da hem Şamil Muhammediş sizge de rahmet. Yaxşı biz rahmet vaqi dostumuz. Şınlap da mene etligen fikir kitap yaxşı yazушының kitabına qabat eğlenip qaytırga buла. İqtibarda biz özümüzün klasiklarımız degen ediplerini әлі мен бұл шақта 20-ші ғасыр башынан тыш 30-шы, 40-шы, 50-ші, 60-шы yıllarda береді 60-шы, 70-ші yıllar аралығында yaşап ижеткендерін еске түсірем. Әмірхан Енеке, Аяз Ғилажевлар, Нұрхан Фаттахлар, қарағыз, әйленіп қайтабыз. Һәм мен Ринат аби китапларында да шушы сифатны көрем. Аны мен бүгін еске алған истелік үшін ғилім қанғаныммы, аққилар турына қиялыммы, сират көпірінмі, яңадан китап кіштесінен алып, рәхәтләнеп оқи аласың. Отпуск вақытындамы, yol вақытындамы. Һәм бұл язушыға берілген бәйе. Менә бұл оңайдан тағын бірсе бүгін яңараған фикер, бұл жиынтықта оқыла тұрған әсәрләр тәқдим етілі. Язушыны белгілінде оқушы тарафын оқыласы һәм өзі алар турында фикер иштәсе килү бу да табигый. Бу яктан караганда безнең соңгы 20 елда дип әйтимме, күбрәкме, бик актив эшләүче әдипләребез арасында, шулай китапларының китап кистәсендә, китап кибетендә тузан җыеп ятмаган авторларыбызның берсе ул Нәбирә ханым Гыймәтдинова. Игътибар итсәң, аның һәр китабы нәкъ шулай вакыйга булып, укучылар арасына тиз таралды. Шуңа күрә үзен күргәндә дә инде хәзер гади укучы аны сихерче апа дип атый икән. Миңа калса, ул аңа укучы тарафыннан бирелгән бик яхшы исем тәхәллүс атама булып торадыр. Шуның өстенә Нәбирә ханымның китабы әлеге сериядә беренче булып дөнья күргән иде. Һәм ул алдагы очрашуларыбызда килеп,
Her yazушыға ихластан үзенең рәхмәтен әйтеп, уңышлар теләп, шигырь ясаулары да аның шәхес буларак миңа калганда күтәрә торган бер сыйфаты. Нәбирә ханым, рәхим итегез. Сүз сезгә. Мында былайрак басылмаса. Рәхмәт, чынлап та минем аягым җиңел булды. Иң беренче бит инде без менә юлга чыкканда кем шырый буның аягы җиңел микән дип чыгабыз. Алга табана казанлыклары шул китапларны чыгарсын, чынлап та 100-гә җитсен, 200-гә җитсен. Менә Ренат абый турында бик күп матур сүзләр әйтелә. Чынлап та менә вакыт әйтте, ул безнең дә группада укытып алды. Бит Ренат абый һәм шул елларда инде без аның бөтен әсәрләрен укып барды дияргә була. Мин аның бер китабын хәттәле бик күп танышларым аша гына табып укыдым, чөнки ул әзрәк яшеренрәк әйбер иде. Аның исемен әйтеп тормыйм. Без аны менә укып, шапкатып әйме, шират тырып, миңа бирсең әле дип әйме, тәндә генә укып чык, аннары миңа иртә белән бирсең дип әйттеләр. Менә шулай итеп, аның әсәрләрендә һәр вакытта менә Ренат абыйның ренатизм була. Әйме, аны беркем белән бутап булмый. Менә стилен, мәсәлән, мин инде аны Газино Мурат белән яки Иркаилның стиле белән бутай алмыйм. Бу Ренат абыйныкына булып чыга. Анарсын без менә үзебезнең җылы матур сүзләребезне, үзебезнең каләмдәшләребезгә нишләптер бик сыңлап кына җиткерәбез. Мин инде Ренат абыйның үзе каршыбызда утырганда аңа әйтәсем килә. Менә мин аны бик нык яратам. Ни өчен яратам дигәндә, ул кешелекле булды. Ул бит төрле урыннарда эшләде, Казанлыкларында эшләде ул. Ул эшләде Татарстан китап нәшриятында. Һәм Язучылар берлегендә рәис булып эшләде. Анырга теләсә кайчан шалтыратып була торган иде. Менә очрашкандамы, хәлләрен сорашыр әйме. Ничектер мактапта узыр иде ул. Ул менә әзрәк кабинетына кергәндә, сине яратып укыйлар дип әйтә торган. Менә ул инде минем өчен инде мине үсендереп җибәргәндер инде. Кайвакытта бик кызык хәлләрдә була. Без бит инде Идел журналы иң беренче ишканда теге Янкырмада эшләдек. Янкырма анда баскычтан күтәреләсең дә икенче этажга менәсең һәм рәиснең бүлмәсе аша узасың. Ике ишек. Мин күрәсең, мин бик каты кычкырып килгәнмендер. Килеп узганмындыр инде, анда җыелыш булгандыр инде. Шуннан Ренат абый бик итәгатьле бит инде, үзе миңа теге кисәтеп ясамаган Махир апаны чыгарган. Әйтәле, Нәбирә алай килеп йөрмәсен дигән. Ренат абый хәзер инде бик киләсе дә килмәй, җылысы да килмәй, шундый чорга җиттек. Ләкин менә әйткәнемчә, сезнең менә шушындай ашык булуыгыз, әйбәт, мәрхәмәтле булуыгыз һәм үзегезне әллә кемгә куймауыгыз. Ул бит инде китап нәшрияты директоры ул вакытларда беләсем инде зур кеше иде. Анда киреп, аның кабул итү бүлмәсендә кемнәр булып торган кешеләр, фишаклар була торган иде. Менә минем Ренат абыйның шул вакытта үземә турыдан-туры китабын чыкканда шалтыратканын хәтерләйм. Нәбирә, без синең китабын чыгарабыз, андагы әсәрләрне әйтәләр, алар кабатланамы яки ир-яңамы дип. Язучылар бинасында, язучылар бүлегендә эшләгәндә дә, берлегендә эшләгәндә дә, мин киреп чыгыра яратайым. Ренат абыйҗаннан нишләп инде белмим, нишләп кергәндер инде, ул вакытта яшьрәк булган, куйрак булгандырмындыр инде. Ул һәр вакытта да утыр, һәр шәй эчәбез дия торган иде. Менә Ренат абыйның иҗаты бик матур иҗат. Аның буенча бик күп иттереп теге әле инде дипломнар якларга була студентларга, алар яклана да дипломнар. Бик күп эшләр эшләргә була. Һәм аның менә шәхес буларак, аның биографиясе бик кызыклы. Менә мин шул турыда бер әсәр көтәм сездән. Чынлап та менә Таиландта булдыгыз. Һәм без дәрескә әйткәндә теге Иркаил әзрәк усаларак әйттең, сөенүчләр булган дип. Белмим, сөенүче булдым икән, ләкин без һәр вакытта да анда исемлек чыккан сайын Ренат абый булмаса гына ярар дип теләп утырдык. Менә бу ихлас күңелдән әйтәм. Сезгә алга таба да иҗатыгызда уңышлар телим. Әле сезнең менә батырып, ныклап эшли торган вакытыгыз хәзер. Тәҗрибәгез тупланган һәм әйткәнемчә биографиягыз бик бай сезнең. Анда әле язасы урыннар бик күп. Бу китабыгыз белән котлыйм. Һәм Ренат абый алып кала күргез үзегезгә. Менә бүгенге көндә минем үземдә бер генә китап, кайгына зәсәмә китабым юк. Күп алып куегыз. Кирәк була бу. Рәхмәт. Пачкалап алып куегыз. Рәхмәт. Рәхмәт һәм шулай безнең Казанлыкларына, Татмедиа җитәкчелегенә, менә безгә язучыларга алар бик зур бүләк әзерләй. Рәхмәт сезгә. Яхшы. Рәхмәт безгә Нәбирә ханым, бик зур рәхмәт. Ренат абый иҗаты турында сүз барганда, чынлап та аның милләтпәрвәр язучы икәнлегенә игътибар ителде. Беренче әсәрләреннән үк ул аның
ижатында нәкъ туган ягы, әти-әни, якташларына бәя бирү, аларны зурлау, татар авылына мәдхия уку һәм татарның иң матур менталь сыйфатлары, аны татарын татар итеп яшәү урынының авыл булуы, аны яклау, саклау кирәклеге турында ул һәр даим әйтеп килә. Шуңа күрә дә бу әсәрләрен нәкъ билгеле бер дәрәҗәдә сызлану хиссе иңләп үткәнлеген күрәбез. Менә бу урында мин сүземне Ринат абыйның якташы, аның каләмдәше, Мамадыш районының Түбән Ушмо авылында алар икесе дә бер мәктәптә, урта мәктәптә укыган шәхескә бирәсем килә. Ул Зиннур абый Мансуров. Зиннур абыйны без менә дигән шагыйрь булу өстенә әле чын мәгънәсендә талантлы тәнкыйтьче һәм галим буларак та ачтык. Һәр хәлдә соңгы 10-15 елда аның Тукайыбыз турында булсын, әдәбият, сәнгать мәсьәләләренә караган хезмәтләре чын мәгънәсендә күпләрнең өстәл китабына әйләнгәндер дип уйлыйм. Зиннур абый, рәхмәт, достың, якташың, иҗаты турында беренче сүз. Бүгінгі әдәбият білімі сүзлігінде дүния сүрәте деген термин бар. Бұл әлбәттә бик тә катлаулы төшенчә. Мұны түрлі аспекттан аңлатырга була. Әмма гади генә әйтеп әйткәндә, әдәби әсәр ул милли яшәешне дүния сүрәте фонында яктыртырга тиеш. Менә шушылай булганда гына ул ниндидер бер югары сәнгать таләпләренә җавап бирә торган әсәр гәүләргә мөмкин. Дүния сүрәте фонында сүрәтләү өчен әлбәттә иң беренче чиратта дүния тәҗрибәсе кирәк. Менә бу ягы инде, менә бу кыйммәт безнең әдәбиятта дөресен әйткәндә элек-электән аксап килгән. Гомумән безнең әдәбиятта генә түгел, гомумән әдәби әсәрләрне нәкъ менә дүния тәҗрибәсенә таянып язу ул бик күп әдәбиятләрдә ирешеп булмаслык бер биеклек шикелле тоела. Монда әлбәттә без үзебездә гаепле, без электән үк үзебезне аерым кысаларга керткәнбез. Әйтик, менә Совет вакытында авыл прозасы дигән бер агым бар иде, тема бар иде, авыл прозасы. Һәм авыл прозасы әйтерсең татар әдәбиятында аның бөеклеген күрсәтә торган бердән бер күрсәткеч. Бу алай түгел. Аннары безнең мәдәниятебез, авыл мәдәнияте, безнең әдәбиятыбыз, авыл әдәбияты дип бик күп, бик узак еллар дәвамында мактанып килдек. Безнең мәдәниятебез 100% авыл мәдәнияте түгел. Әлбәттә, аның күпчелек тамырлары авылда. Ләкин безнең татар халкы элек-электән зур империяләр тоткан, берничә кавымны дәүләт тотарга өйрәткән, үзенең чәчәк аткан Болгар, башка шәһәрләре, әле ул вакытта Париж авыл гына булган. Безнең Болгар суварларыбыз, биләрләребез чәчәк аткан шәһәрләр булган. Без менә шушы рәвешле үзебезне тар кысаларга кертеп яшәдек. Менә бу яктан әлбәттә Ринат Мөхәммәдиевнең Кыргый атауга сәяхәт китабы мине сискәндереп куйды. Гомумән, менә бу yerдә әйттеләр, Ринат Мөхәммәдиевнең классташы дип, ул чыннан да шулай. Мин аны чыннан да мәктәптән бирле күзәтәм. Аның күңеленә, күңел компьютерына дип әйтсәң дә булайны хәзерге заман мөхитеннән чыгып әйткәндә, шундый программа салынган иде. Ул үзенең дөньясын һәр вакытта киңәйтергә омтылып яшәде. Дөньясын. Ул мәктәптә дә шулай иде. Менә мин хәтерлим, әле сабый чакта мәктәптә түгел, авылда, әле мәктәпкә кергән шук сөйлиләр иде. Авыл читенә 2 кеше чыккандагын
Қаралы туған ұфыққа қарап көрсетелер екен. Ана теге ұфық артында да біздің патшалық мекені ол деп айтқан, деп сұраған. Шыннан да біз шул қадар тар мұхитта яшадық һәм шушы тар мұхитка ризалашып яшадық. Шыннан да шын әдәби әсерләрне менә бу дөнья тәҗрибәсеннән башка язу бик тә кыен, бик тә кыен. Менә бу җәһәттән Ринат Мөхәммәдиевнең шушы китабы мине менә шушы фикерләрне әйтергә этәрде. Шуннан да менә мин хәтерлим, мәрхүм Фәнис Яруллин, аның янында еш була идем. Хәтта ул да тәрәзәгә карап, форшканы таягы белән ачып, дөнья сурәтен күрергә омтылып яшады. Дөнья тәҗрибәсен җыярга омтылып яшады. Һәм аның әсәрләрендә бу чагылышта тапты. Һәм безнең Фатих Кәримиләребез менә дөньяга чыгып сәяхәтнамәләр язганнар. Алар бик аз. Хәтта менә бер кулның бармагы белән дә санап булмый торган безнең андый әсәрләр. Һәм әлбәттә менә тар гына камерада утырып та әсәрләр иҗат итеп була. Ул тар гына камера Моабит төрмәсенең камерасы булса, хәл бөтенләй үзгәреп китә. Менә мин үзем Моабит төрмәсендә карап йөргәнем бар. Безнең җәлилчеләрнең башларын кискән урында булганым бар. Әйе. Менә бу җәһәттән әйтәм бит, Ринат Мөхәммәдиев һәр вакытта да үзенең дөньясын менә мәктәптән башлап киңәйтергә омтылды. Монда университет битердек. Казанда менә ул шушы Казанга гына сыймыйча яшәде, күз алдына китерегез. Һәм күз алдына китерегез 90-нчы елларда ул Россия дәүләт депутаты 90-нчы еллар башы менә монда тайфун сүзен әйттеләр. Тайфун, булгавыр еллар. Ул шушы тайфунның үзәгендә кайнады. Һәм шушы кичерешләр, шушы дөнья тәҗрибәсе нигезендә ул менә санап үтелгән әсәрләрен яза алды. Шунсыз ул мөгаен менә шушындый масштабта бу әсәрләрен бәлки тудыра да алмас иде. Мин менә янәдән басым ясап әйтәсем килә, менә Ринатның менә бу кыргый атауга сәяхәте нәкъ менә безне шушы турында уйланырга мәҗбүр итә. Без үзебезнең бигрәк тә язучыларга карап әйтәм, үзебезнең дөньябызны әзрәк кенә киңәйтергә тиешбез. Бу җәһәттән Ринат Мөхәммәдиевтән үрнәк алырга тиешбез. Без үзебезнең шушы Казаныбызда гына кайнап, бурын астындагы гына күреп кенә әсәрләр, классик әсәрләр тудырыбыз дип өметләнмәскә кирәк. Бу булмый. Менә зарубежная русская литература дигән әйбер бар. Зарубежная русская литература. Зарубежная татарская литература юк. Бәлки бу безнең теге мөхаҗирлек мәсьәләсенә дә килеп ялгана бу әлбәттә. Әмма ләкин барыбер без дөнья сүрәте фонында үзебезнең бәһаләп бетергесез зур әдәбиятыбызның яңа әсәрләрен тудырырга уйласак, бу турыда да уйланырга тиешбез. Менә бу китап мине менә шушы юнәлештә уйланырга мәҗбүр итте. Рәхмәт. Яхшы, бик зур рәхмәт Зиннур абый. Әлеге тирән мәгънәле, уйланулы сүзләрегезгә, фикерләрегезгә. Чынлап та һәр язучының теләге аның әсәрләренең төрле телләрдә күп санлы укучыларга барып ирешүендә. Бәхете безгә Ринат абый китаплары рус, төрек, инглиз, Кытай һәм башка яшмасам 15 телгә якын бугай Ринат абый үзе төгәлләштереп әйтер, телгә тәрҗемә ителгән һәм бу нәкъ менә
татар әдибінің сүзен инде шын мәгънәсендә бөтен дөнья халкына җиткерүнең иң уңышлы юлы икәнлеген барыбыз да яхшы белә. Игътибар 8 әдәбиятта менә бирәктә шагыйрьләргә нисбәтле лирика сүзе уңайы белән лириклар һәм физиклар дигән төшенчә атама яшәп килә. Бу әлеге төрле техник өлкәдә эшләүчеләрнең дә әдәбиятны яратуы, әдәби иҗатка килүе, иҗат итүенең бер чагылышы булып тора. Һәм әлеге лирик һәм физик төшенчәсенә нисбәтле мин бүгенге очрашуда тагын прозаик һәм юрист төшенчәләре дә әйләнешкә керүен теләр идем. Чөнки мин алдагы сүземне Ринат абыйның авылдашы, якташы, якын дусты һәм шул ук вакытта барыбызга да таныш дип уйлыйм мин. Үз вакытында Казан шәһәренең Ичке эшләр идарәсе башлыгы булып хезмәт иткән милиция полковнигы, ул полиция сүзе ул вакытта юк иде кебек, Нургаян абый Акбаровка бирергә телим. Нургаян абый, рәхим итегез. Сез юрист була торып, прозаикка ничек яклайдыгыз? Нургаян abi çıkkança Zinur abinin sözleri benim niye kaldı? Nişep Зарубежный татарский литература kitabı yok deyip. Bizden ул edebiyat var, lakin onu jinap bir kitap etip çıkargana gerek. İsimler sanay başlasam hazır iki kul barmağı da jetmey. Яхшы. Нургаян абый, рәхим итегез. Hürmetli cemaat, hürmetli uyuşturucu, iktişler, hocalar, men bek zor rahmetli, mana şunday zor konferensiyada, prezentatsiyada qatnashuvima balkim kimlardir o'ylab da qo'yganda bu militsioner nishab bunday yurgan ekan, nima bo'ldi ekan deb. Jannatda biz Rinasabich bilan bir avulda birga o'sdik. U menga qaraganda 1-2 yoshga olaroq, chiroylarga qarasak alay deb aytib bo'lmaydi, bu yoshroq ko'rinadi menga qaraganda. Bu kishining kitoblарын hozir olti deb ayta olmayman, butinisini o'qib bardim deb. So'nggi kitoblарын ana siz aytib o'tgan shunday zotli elimizde, respublikamızda bo'la turgan jamoat shaklida o'ta turgan kitoblar yozilgan kitoblarning barısında o'qib, aning bilan gaplashib, aning bilan сөйләшеп, nechik durustmi, durust tugilmi, qo'y bir chaqda bizning orada gaplashishlar da kelib chiqadir. Bu kishi turunda, bu yigit turunda, bu şahıs turunda benim aytasım kele, bu kishi totar jonliqli kishi. Ul o'zining totar ikanin mındagına tugil, Мәскәүдә дә, башка илләрдә дә үзен һәр вакыт каягына бармасын, барып каяны эзләп таба тотар кешеләрен, шулар белән gaplashә, шулар белән сөйләшә. Bir сөйләшеп утырганда әйтеп алды. Менә Иранда булдым. Архивта актарганда безнең авылның исеме килеп чыкты дип. Без аңа башта бик ышанып та бетмәгән идек. Соңыннан уларны испаплап, безгә әйтеп, сөйләп, ничек икәнен булган барсында сөйләп бирде. Бәләкәй генә бер мисал, менә быел инде сабан туйлары үтеп китте. Авылга кайтты, һәр елны кайта, һәр елны безнең белән аралаша. Biz инде Казанда да аралашабыз. Авыл халкы аның кайтканын көтүп тора, аңа күп сораулар бирәләр, аңа күп иттереп, узак иттереп уларларны аңлатырга тырыша. Менә сабан туе вакытында аның яңа гына чыккан китабы "Кайда сез авылдашлар" дигән. Без аны үзебезнең дусларга гына биребез дип кенә сөйләшеп кенә кайткан идек. Безнең bir neçe başka kitap 3-5 minut içinde tonalıp bitti. Jigitler uşu alıp bitirdiler. Koy birleri indi keşke saban toyga çıkkanda anın işteliklerini de söylep birge riza buldular. Rinasabich mana şunday zor, hılıklı, kişilikli avulubuzny yaratasan, bizning avulda eng obro'li kishilarning birisi indi sen. Şuna göre biz
сенің белән горурланабыз. Сенің булган менә барлык бу китапларың, ул аның бит кайбер бөтенесе дәгән теге безнең хөкүмәт, безнең республика турында гына түгел, безнең авыл кешеләре турында да язылган хикаяләре, повестлары бар. Аларны ул теге русча әйтәм инде кличкалар белән язмый, улар исемнәр белән яза. Һәм без аны укыганда үзебез сизәбез, кем бу, ничек булган. Тормыштагы кешеләр китаптагы иштәлек белән тәңгәл киләләр һәр вакыт. Без аның шундай милләтне яратканын, мин аның ул үзе спортивный да кеше. Спортны да бик ярата. Үзе дә спорт белән заниматься. Менә бәхәсләр китә, нишләп хоккей командасында безнең татар малайлар уйнамый, Ленинградта уйныйлар, Санкт-Петербургта уйныйлар, әллә кайда уйныйлар. Кем белгән инде, аны акча күбрәк диләр, шуңа күрә шундай китәләрдер. Ул менә шуларга да борчылып, үзебезнең республика өчен нишләп алар чыгыш ясамыйлар дип, менә шундый вакытларда шуларны да искә алып, читләштермичә туплап бара. Насафич, тагын бер тапкыр әйтәм, рәхмәтле. Менә шулай иптәшләр әйтеп китте. Без сезгә хөрмәтебез зур, авылдашларыбызның да, райондашларыбызның да хөрмәте зур. Син нинди генә бәйрәм булмасын, нинди генә җыен булмасын, син районның да, авылыбызның да бердән-бер шундый күркәм кешесе. Сиңа карап без синнән сиңа карап без үзебезгә сезне хөрмәтлибез. Сезгә булган барлык мәхәббәтебез, сезнең сезгә булган хөрмәтне зурлап, Алла бирсә, алдагы тормышта дагы сездән авылыбыз турында дагы, районыбыз турында да бәлкем кайбер дусларыбыз турында дагы китап битләрендә күрергә мөмкин булыр. Без сиңа бик зур рәхмәтле. Узак яшә, матур китаплар яз. Без сезнең белән горурланабыз. Ул миннән бер яшь ул, мин сез дип әйтәм. Үскәндә дә шулай булган. Мин аның әлегә белән бергә укыдым. Без аның белән ул алар мине шахмат уйнарга да өйрәттеләр. Ул уларга мин оларак кешегә бер ике ай гына улы булса да сез дип әйтәм. Я, Нурган абый, рәхмәт. Теләкләреңә. Бу очракта инде былай дип әйтергә кала. Мин инде үземдә Мамаш районы кешесе буларак, синең белән дә райондашларыбыз горурлана. Икенче яктан әйткәнемчә, Нурган абый, нәкъ менә Казан шәһәрендә криминал ситуация бик авыр булган вакытларда милиция башлыгы булып эшләде. Синең үзеңнән дә әлеге халәтләр турында яңа әсәрләр көтеп калабыз. Ринат абый дан бер үрнәк алып, һичшиксез шулай бит. Кадерле дуслар, безнең вакытыбыз бераз чикләнгән, чөнки күргәнегезчә без Татаринформ безне онлайн, бөтен интернет аша дөнья челтәренә тоташтырган. Хәзер инде мин сүзне Ринат абыйның үзенә бирәсем килә. Әлеге китапка аның бит иктар 8 нәкъ менә сәяхәтләренә бәйле повесты һәм хикәяләре туплап бирелгән. Әле аның үзенә хәзер сораулар бирү, китапларны язылу тарихы белән кызыксыну һәм шул ук вакытта аның менә алдында булган китапларны кул тамгасы белән әле алу мөмкинлеге дә була. Ринат абый, рәхим итегез, сүз сезнең үзегезгә. Hürmetli kalemdaşlarım, dostlarım, sizge barğızga da şuşu jeygi günündəgi vaxtınızı qızğanmışa benim bilen şiraşuğa kiliyoguz için zor rahmet eytesim kile in birinci şiratda.
Çünkü bunda bir şıraklık kişi yok. Barıgızda zor iş kişileri, vakit her kişiye kadirli. Hem sözümünü başlap, men birinci boyulup, özümüzün şuşu tat media yetekçiligine, ayrım olganda Şamil Muhammeduluna, ayrım rahmet eytesim kile. Çünkü benim kitapını bastırgan için belki baştan sıypamılardır da, lakin bu benim için zor vakıga. Hem ayrım bir rahmet eytesim kile Kazan Otları jurnalına. Bu jurnalda biz Marsil Galiyevler bilen birgelep 10 yıldan artık işledik. Dürüsün ettirge gerek, bu bizning edebiyatımızın bişigi. Biz işlegende onun tirajı 100 mindən artıp kitip, hatta bizge tirajını arttırgan için vıgvırlarda verip mataştılar. Ülke Komiteti tarafından %7.000'e jetken için. Mine şu jurnalda işleysiz Rüstem siz bugünkü günde. Men Rüstem Galiyevlinga ayrım rahmetim itesim kile. Bu kitapını tüzüp çıgarışı ol. Men bu kitapka kürü turunda hiyallangan, anı sırap bargan kişi tügel. Mine öz inisiativaları bilen şuşunda kitap çıgarı için sizge büyük zor rahmet. Özüm tüzüsem de belki bu kadar uğuşlu tüzüye almagan bulur idim bu kitapını. Şunun üstüne mine bu kitap serisinin çığa başlağı, men çıkmasam da şul kadar ana kuanıp yaşaydım. Mine Nabire Indultur'da aytdı. Bugün zamanalar büten. Mine mınday kalın kitaplar, kitap kişiler için yazıla. Mine şunday kitaplar kisegesiye, kol sumkısınasiye, kişi vakıtı köp, yine kaçsa televizor işlep duranın bölmesi sayın tışka çıksa işi var, birden bir boş vakit yolda ola. Mine yolda okup yürü için, yolda kulga alı için eskitkiş format. Mine bu formatının geleceği men zor bulur diye oyluyum. Çünkü dünyanın mine bir köp sivilizasyonu illerinde yana neşirler söz etkenleri var. Yaxşır ama mene şu barmak kalınlığı olurga tiyiştip. Yaxşı kitap, hem yaxşı roman dip. Biz kay vaqtda kirpişke kızgabız. Şunun bilen yolgışabız. Silikat kirpişlerde bulgalıya. Hem Rıkayel Efendi sina da rahmet eytesim kile. Çünkü mene koyadır bugünkü günde men Yazıcılar Birliği'nde biz işlegen zamandağı ruhunu sizem. O keng masштаб bilen türlü regionda, Yakutiyadan kaytıp kirgenigiz kaçan, ertege bir günge Syktyvkarga çıkıp kitesigiz var. Bir toktam Saranskiga, bir toktamı yolda, bir toktamı Tatar edebiyatın propagandalıysız. Halkımız bizning eskitkiç zor ul Tatarstan kısalarına gına semimim mine Kazan'da yaşagandany ol kadar anlap da bitirmeydim. Moskvada yaşay başlagaç anladım. Dürüsün etkende Rossiyanın kaysı tübegine barsan da tulu rayonlar Tatarlar yaşay. Hatta hazır Donbass'ta soğuş bara. Ana kaybir kişi öyle bizning için şit dip. Amına Nek Donbass'nın kırılı bitken Oktyabrski rayonu halk tilinde Tatar rayonu dip atalayken. Tatar meşiti var indi. Şunu niçe tapkır tupka tuttular. Köpme eviler anda yalğız yatıp miskin yaşaylar. Hem iki yakta da bizning halkının vekilleri var. Bir tragediyada bizning halkının katnaşından başka uzmay kızganışka karşı. Bizning baştan üzet oturgan elimin soňky wagtdagına ihtibar ettim. Bizning baytakkına yazıçlarımız 20-30 yıllarda Donbass'ta işlep gitken kişi. Mine bilesizdirmi? Şeyh İman Nur Donbass'ta işlep kayta. Emir Khaniniki Donbass'ta işli. Taktaş dedim mi? Komandirovkadadır. Ayı. Nebi devli buladırız. Yokka gına avulda jırlana turgan jırlarının barsı kubisi şah tiki dip ataları. Avulda nindiki dip sırasan ilik
ya avul kiyi, ya şahtı kiyi bula turgan idi. Biz öskende. Әле менә Рөстәм әфәнде кичә генә миңа бер яңалык ачты. Наласа киyi дә, аның туган авылы киyi дә халык арасында бит искиткеч җылы, иң музыкаль камил җырларның берсе. Ул да шул Донбасс шахталарында йөргән кешеләр тарафыннан язылган икән. Дөресен әйтергә кирәк, безнең халкыбыз искиткеч зур. Кая барсаң да татарның изе бар. Мәсәлән, Яңа Зеландиянең иң ерак бер бөтенләй кеше аягы сирәк баса торган океан эчендәге картада энә ише кадәр дә урын бирелми торган бер утравында мин татарны чыратып Кыргый Атау дигән әсәр язырмын дип мин һич кенә дә башыма китермәгән идем. Әле ул бит аның өстәгенә Якташ та Балык бистәсе районында туып үскән егет булып чыкты. Бу сүзне мин беренче тапкыр әйтәм әле. Бер серне ачам. Һәм кайда гына булмасын, Нью-Йорктамы ул, Япониядамы, Кытайдамы, Төркия турында әйтеп тә тормыйбыз, гарәп илләрендәме, татар үзенә урын таба. Һәм татар хөрмәтле кеше булып эшли. Менә монысы да бик зур әйбер. Бер уйлаганда кыерсытылган да кебек безнең халык, җәберленгән дә инде җитәрлек. Әле дә аның тарихын бозып сөйләшүләр бар. Әле мин шушы көннәрдә генә ниндидер бер Мәскәү беренче каналыннан карап, бик рәнҗедем. Көрәшен татарлары аерым милләт булган, имеш алар үз телләрен онытканнар гына, алар аны торгызырга тиеш дип, безнең бик җаваплы бер ханым сөйләп ята шушы сүзне. Бер вакытта да халык юкка чыга, халык үз телен саклый икән, ул башка телле, башка милләт вәкиле була алмый. Һәм әгәр дә Керәшен халкының безнең татардан аермалы ниндидер сүзләре очраса, мин моңа ышаныр идем бу әкияткә. Мондый сүзләр белән безне һаман вакларга тырышу була. Әйтик әле 100 ел элек кенә Вакыт газетасында Оренбургта чыга торган Казак милләте казак теле мөстәкыйль телме, әллә татар теленең бер шивасы генәме дигән дискуссия бара. 3 ел дәвамына бара ул Вакыт газетасында. Анда казакның, башкортның, татарның бик зур гыйлемле кешеләре чыгыш ясый. Ул вакытта башкорт милләте дигән төшенчә юк әле төрки дөньяда. Менә без һаман яңа милләтләр уйлап табабыз. Менә монда Сибир татары вәкиле дә утыра. Алар да кашандыр шулай. Без аерым Сибирләр дип, безнең Булат Сөләймановлар да йөреп алды. Астраханнар да бүтән икән. Менә безнең газетада язып чыгабыз. Без Мишәр икәнебезне без Казанга килгәч кенә ишетәбез беренче тапкыр дип әйтә. Безнең Мордовиядә яшәгән туганнарыбыз Ирек Биткенен. Үзебезне бүлгәлибез. Халкыбызны саклыйк, әдәбиятыбызны саклыйк. Бу китап минем өчен бәлки минем иҗатымдагы иң кичкенә күләмле китапларның берседер. 70-тан артык китабымның 20 чит илдә генә басылган китапларым арасыннан да. Ләкин ул миңа аеруча кадерле. Чөнки бу минем беренче булып эшләгән коллективларның берсендә, аның бүгенге көндә эшләгән коллективы тарафыннан тәкъдим ителеп, алар җыеп, алар төпләп миңа бүләк ясадылар. Бик зур рәхмәт сезгә, Рөстәм әфәнде. Һәм Татмедиягә. Барыгызга да уңышлар телим. Минем монда бер 30-дан артык китап бар иде. Мин аларны сезгә бүләк итәргә, языпмы, язмыйча да бүләк итәргә әзер. Рәхим итегез, сау булыгыз. Ренат абый, бик зур рәхмәт. Кадерле дуслар, әле мәҗлесебез тәмамланмаган иде. Кемнәрнең сораулары бар, Ренат абыйга рәхим итегез. Юк. Ул вакытта сораулар булмаса, рөхсәт итегезне хәзер миңа әлеге мәҗлесне алып баручыга рәсми төстә тәмамларга. Ренат абый, чынлап та әлеге китап ул тагын бер тапкыр татар әдәбияты, аның зурлыгы турында сөйләшүгә бер этәргеч биреп торды, булып тора. Шуңа күрә дә сезгә иҗат уңышлары телибез. Инде Татмедиа агентлыгына һәм Казан утлары журналы редакциясенә
Зурдан зур рәхмәт. Алга таба да әлеге китаплар чыгып торсын, очрашуларыбыз дәвам итсен. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз.